Хөрмәтле җәмәгать, Зәй муниципаль районы башлыгы Разиф Галиевич Каримов һәм бөтен Зәй халкы исеменнән Николай Ивановичның гаиләсе, туганнарының, дусларының олы кайгылары белән уртаклашабыз. Ул Зәй халкының горурлыгы булды, һәрвакыт якташларының көнкүреше белән даими кызыксынып, тыгыз элемтәдә яшәде. Сабантуйларда, Питрау бәйрәмнәрендә кайтканда иң зур кунакларның берсе булды. Ул сәхнәдә тудырган күп кенә образларда без тырыш, җор, эшчән Зәй халыкның чагылышын күрә идек. Наил абыйның авыр туфрагы җиңел булсын. Татарстан Республикасы керәшеннәренең иҗтимагый оешмасы исеменнән Георгий Мефодьевич Юшкин.